Исәнмесез укучылар, алдагы дәрестә караган бер буынны күп буынга тапкырлау кагыйдәсен кулланып, бүгенге дәрестә без күп буынны күп буынга тапкырлауны өйрәнербез. Моның өчен күп буыннарны тапкырлауның иң гади очрагын карыйк. Мәсәлән, A плюс B-ны C плюс D-га тапкырлыйк. Кайсыда булса тапкырлаучыны, мәсәлән, A плюс B-ны X хәрефе аша тамгалыйк. Килеп чыккан тапкыр чыгышны бер буынны күп буынга тапкырлау кагыйдәсен кулланып, рәвешен үзгәртик. Һәм яңадан X урынына A плюс B 2 буынын куябыз. Бер буынны күп буынга тапкырлау кагыйдәсен кабат кулланыйк. Әлеге күп буынның тапкыр чыгышын без AC плюс BC плюс AD плюс BD бер буыннарының суммасы рәвешендә күрсәттек. Бу күп буын A плюс B күп буынының һәр буынын C плюс D күп буынының һәр буынына тапкырлаудан килеп чыккан бер буыннарның суммасы булды. Гомумән, теләсә нинди күп буыннарның тапкыр чыгышын күп буын рәвешендә күрсәтергә мөмкин. Билгеләмә. Ике күп буынның тапкыр чыгышы дип, бер күп буынның һәр буыны белән икенче күп буынның һәр буыны тапкыр чыгышлары суммасына тигез күп буын атала. Күп буынны күп буынга тапкырлаганда алдагы кагыйдәдән файдаланалар. Күп буынны күп буынга тапкырлау өчен бер күп буынның һәр буынын икенче күп буынның һәр буынына тапкырлап, килеп чыккан тапкыр чыгышларына кушарга кирәк. Мисаллар карап үтик. Димәк, 3x минус 4 2 буынының һәр буынын 2x плюс 3 2 буынының һәр буынына тапкырлап, җәяләрне ачабыз. 3x белән 2xның тапкыр чыгышы 6x квадрат. 3x белән 3-ның тапкыр чыгышы плюс 9x. Минус 4 белән 2xның тапкыр чыгышы минус 8x. Минус 4 белән 3-ның тапкыр чыгышы минус 12. Охшаш буыннарны берләштерик. Димәк, әлеге күп буыннарның тапкыр чыгышы 6x квадрат минус 8x минус 12 күп буыны булды. Тагын бер мисал карап үтик. Күп буыннарны тапкырлау кагыйдәсен кулланып, әлеге тапкыр чыгышның рәвешен үзгәртәбез. Y-ны y квадратка тапкырлагач y куб. Y белән минус 2y тапкыр чыгышы минус 2y квадрат z. Y белән минус 5z-ның квадраты тапкыр чыгышы минус 5y z квадрат. Минус 2z-ны y квадратка тапкырлыйбыз. Минус 2y квадрат z. Минус 2z белән минус 2y-ның тапкыр чыгышы плюс 4y квадрат. Һәм минус 2z белән минус 5z квадратның тапкыр чыгышы плюс 10z куб. Охшаш буыннарны берләштерәбез. Димәк, y куб минус 2y квадрат z һәм минус y квадрат z минус 4y квадрат z-ны бирә. Минус 5y квадрат һәм плюс 4y квадрат минус y z квадратны бирә. Плюс 10z куб. Килеп чыккан күп буын әлеге күп буыннар тапкыр чыгышының нәтиҗәсе. Без уртак тапкырлаучыларны җыятышына чыгарып, күп буыннарны тапкырлаучыларга таркату юлы белән алдагы дәрестә танышкан идек. Кай вакытта күп буынны башка юл, аның буыннарын группалау ысулын кулланып тапкырлаучыларга таркатырга мөмкин. Мәсәлән,
Әлеге куб буыны тапкырлаучыларга таркатыйк. Моның өчен беренче буын белән икенче буынны группалыйк. Һәм өченче буын белән дүртенче буынны группалыйк. Һәр ике буыннан уртак тапкырлаучыларны җыятышына чыгарабыз. Беренче куб буыннан 2c җыятышына чыга. Икенче куб буыннан 5m җыятышына чыга. Уртак тапкырлаучыларны җыятышына чыгарабыз. Әлеге куб буынны группалау ысулын кулланып тапкырлаучыларга таркаттык. Алдагы мисалны карыйбыз. Шулай ук беренче һәм икенче буыннарны группаларга берләштерәбез. Һәм өченче һәм дүртенче буыннарны беренче группадан x-ның кубы җыятышына чыга. Икенче группада 3 җыятышына чыга. Уртак тапкырлаучыларны җыятышына чыгарабыз. Җыя эчендә x куб минус 3 кала. Шулай ук группалау ысулы белән тапкырлаучыларга таркаттык. Әлеге куб буыны тапкырлаучыларга таркату өчен беренче һәм өченче буыннарны группаларга берләштерәбез. Һәм икенче һәм дүртенче буыннарны группаларга берләштерәбез. Беренче группадан җыятышына уртак тапкырлаучы x чыга. Икенче группадан уртак тапкырлаучы 3. Демәк, уртак тапкырлаучылар y кушам 4 җыятышына чыгарабыз. Тапкырлаучыларга таркаттык. Әлеге 3 буыны тапкырлаучыларга таркатыр өчен 6x 1 буынын 4x һәм 2x суммасы рәвешендә күрсәтик. Шулай ук беренче һәм икенче буыннарны группаларга берләштерәбез. Һәм өченче һәм дүртенче буыннарны группаларга берләштерәбез. Беренче группадан җыятышына x чыга. Икенче группадан 2 чыга. Уртак тапкырлаучы x кушам 4-ны җыятышына чыгарабыз. Җыя эчендә x кушам 2 кала. Әлеге 3 буынны тапкырлаучыларга таркаттык. Карап үткән мисалларда без кулланган куб буынны тапкырлаучыларга таркатуның бу ысулын группалау ысулы дип атыйлар. Бүгенге дәресебезнең теория өлеше тәмам.